Тапшыруның дәвамы буларак, алдагы сәламебезне Урта Әләзән авылында туып үскән. Бүгенге көндә Әләзән станциясында гомер кичерүче Юнкина Румия Зәкәрьевнага юллыйбыз. Бүген ул матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән аны ихластан тормыш иптәше Рафаэль, улы Вилдан, килене Расимә, оныклары Амина һәм Азалия, кызы Мәрьям, кияве Руслан, оныгы Айдар һәм кызы Нәкия котлыйлар. Алтындай йөрәкле, киң күңелле, кояштай жылы, ягымлы, газиз тормыш иптәшемне, әнкәебезне, сөекле әбекәебезне без шын күңелдән котлыйсыбыз килә. Ул безнең алтын куллы хатын-кыз. Өйдә гел пөхтәлек, татулык, матурлык тантана итә. Аның шул кадәр тәмле пешерүе бар якыннарын, туганнарын түгәрәк табын артына җыюы үзе бер бәхет. Сөеклебез безнең бүген шын күңелдән һәр вакыт ярдәмгә ашыгуың өчен рәхмәт әйтәбез. Без балаларыңа гомер биреп, матур балачак бүләк иттең. Хәзер оныкларыңа газиз әби булып яшисең. Алар синдә җаннарын кызганмыйча, сине яратып, сиңа ашкынып яшиләр. Кай арада ничек өлгерә торгандыр безнең кадерлебез. Хәзер генә аның бар якка да тырыш һәм өлгер булуын аңлыйбыз. Әнкәебез безнең үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә омтылды гел. Әткәебез белән укытып, тәрбия биреп, безне олы тормыш юлына бастырдыгыз. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр әйтәбез. Читтә яшәсәк тә гел сезнең җылыгызны тоеп яшибез. Сагынып, яратып кайтырга гел ашкынабыз. Матур гомер бәйрәмең, туган көнең котлы булсын, газизыбыз. Саулыкка төренеп, яраткан тормыш иптәшең белән бергә безнең бәхеткә озын-озак гомер итегез. Кояш нурларына тиңләп, әнием, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям өсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатлар да. Сер бирмәдек авырлыкка, янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә дип әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда, барыбызны кышып назлыйсың. Ылгайдык күптән үзебез дә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Моңсуланса да күңелең, безгә елмая күзең. Ниләр белән чагыштырыйк синең йөрәгең кешең. Шишмә кебек йомшак әнкәебез күңеле. Язлар таңы кебек назлы, күз карашы сөйкемле. Синең кебек бер кем ярата алмый, газиз яраткан оныкларыңны. Синең кебек бер кем бирә алмый, иркәләрне, сөю һәм назны. Кадерле Румия Зәкәрьевна, бала оныкларыгыз, тормыш иптәшегез, сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә якыннарыгыздан бүләк булып бара. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән